Бисмиллаһир рахманир рахим. Аллаһ Субханаһу ва Тәгаләгә һәр вакыт мактавыбыз, хәмде сәнәләребез, Мөхәммәд саллаллаһу алейһи ва сәлләмгә һәрдаим туктаусыз салават шәрифләребез, сәламнәребез. Аллаһ Тәгалә һәр барчабызга да ике дөнья рәхмәтен, ике дөнья нигъмәт-хәсәнәтен бирсен. Бу дөньяда безне Аллаһ Тәгалә ничек шәрәфләндергән, ягъни күркәм рәвештә кылган. Адәм балаларыннан кылган. Мөхәммәд салләллаһу галәйһи вә сәлләм өммәтеннән кылган. Ибраһим галәйһиссәламнең милләтеннән. Ягъни пәйгамбәребез саллаллаһу галәйһи вә сәлләм әйтә, мин Ибраһим галәйһиссәламнең милләтеннән ди. Адәм галәйһиссәламнең балалары, Ибраһим галәйһиссәламнең милләте, Мөхәммәд салләллаһу галәйһи вә сәлләмнең өммәте һәм милләт буларак, халык буларак, кабилә буларак Аллаһы Тәгалә Коръәни Кәримдә әйтеп күрсәткән кебек, Без сезне кабиләләр, ырулар буларак яраттык, бер-берегезне таныр өчен, дип әйтелгән аяте кәримәгә туры китереп әйтсәк, бөек төрки кавымнарының шушы иң беренчел булып исламны кабул иткән болгар бабаларыбызның нәселеннән иттереп яраткан. Бүгенге көндә, әлбәттә, безне Аллаһы Субхана ва Тәгалә бөтен дөньяга татар иттереп таныткан. Ләкин төрки халыклар. Мөхәммәд саллаллаһу алейһи ва сәлләмнең бер әйткән сүзе бар. Төркиләр белән, төрки халыклар белән, төрки кавымнар белән беренче булып сугыш башламагыз. Алар сезгә һөҗүм итмәсәләр, аларга сугыш белән бара күрмәгез, ди. Ни өчен? Кайдан белгән Мөхәммәд саллаллаһу алейһи төрки кавымнарның шундый гайрәтле икәнлеген һәм киләчәктә дә бөек-бөек, озак еллар дәвам итә торган мөселман дәүләтләрен төзәячәген каян белгән икәнлеген шаккатмалы. Аларга тимәгез, алар белән сугыш башламагыз, ди. Чөнки ул вакытта ук төрки халыкларны каян белгән соң ул Гарәп ярымутравында яшәгән Мөхәммәд саллаллаһу дигәндә, әлбәттә, безнең бабаларыбыз болгар кавымының һуннар белән бергәләшеп барган шушы төрки кавымнарның бер өлеше, белүебезчә, Бөек Болгар дәүләтен Әнә Төмән Тархан дип атала, Туму Таракань дип атала ул урысчада, летописьларда. Бүгенге көндә Керчь шәһәрендә баш каласы булган Бөек Болгар дәүләте төзелеп, шушы вакытта инде Бизанс, ягъни Византиядә, Константиния, Константинопольдә мәшһүр булган, танылган, хәтта Бизанс патшалары, чарлары, царьлары ул вакытта үзләренә Бер тән сакчысы иттереп тә кулланган төрки, бүгенге көндәге тел белән әйтсәк, гвардеецларын тотканнарын, билгеле, хәзерге тарихлардан актарганда шушы килеп чыга. Ягъни ул вакытта инде һуннар вакытындагы билгеле булган, һуннардан соң калган шушы дәүләтләр, Төрки дәүләтләр, Бөек Болгар дәүләте, Хазар дәүләте булсын, шуннан соң шул Дунай елгалары буендагы Болгар дәүләтләре булсын, төрки халыклар, шул ук вакытта маҗарлар, аварлар, шул ук вакытта Идел-Чулман буендагы булган шушы безнең бабаларыбызның дәүләтләре. Ягъни ул вакытта ук инде, белүебезчә, шушы Хазар халкы, Хазария дигән урында булган, илдә яшәгән шушы Итил дип аталган баш каласы булган шушы дәүләттә инде бик күпчелеге, әлбәттә, мөселман булганлыгы да билгеле. Ләкин аларның җитәкчеләре башка диннәрдә булуга карамастан, күпчелек халык, әлбәттә, мөселман булганы билгеле. Шулай ук инде алар берләшеп, әнә Идел-Чулман буена җирләшеп, безнең бабаларыбыз шул вакытта бөек бер дәүләт тә төзиләр. Һәм инде ул вакытта ук бөек мәдәниятлы, югары дәрәҗәдәге икътисады, мәдәнияты югары дәрәҗәдәге булган шушы илдә, Болгарстанда, ягъни безнең Идел Болгарстанда Аллаһ Субхана ва Тәгалә динен дә, үзенең шушы Коръәнен дә нурын җиткерә. Төрле-төрле фаразлар бар. Әлбәттә, сәхабәләр килгәнме, килмәгәнме, Мәрҗани шулай дип әйткән, Хөсәен Әмирханов шулай дип әйткән, Таҗетдин Ялчыгол шулай дип язган, шулай ук инде башка. Чыганакларда да кайсысы әйтә, бу уйдырма, кайсысы әйтә, дөрес. Ләкин анарга да карамастан, бер дөресе булган, тегеләре бәлки бәхәсле булса да, иң дөресе, хакыйкате булган табигыйннәр, татарлар, ягъни бүгенге көндәге татар дип аталган болгарлар арасындагы булган табигыйннәрнең Риза Фәхретдинне карасак та, Мәрҗанине карасак та, башкаларның шушы әсәрләренә таянсак та, табигыйннәр турында һичшиксез мәгълүматлары бөтенесенеке дә бер. Табигыйн булган җирдә, димәк, сәхабәләрдән өйрәнгән. Димәк, бу сәхабәләр заманыннан чәчми-түкми Аллаһы Тәгаләнең нурын безгә китереп биргәнлеге һичшиксез, шикләнүсез. Димәк, Аллаһ Субхана Тәгалә безнең җирлектә, безнең халыкка, төрки халыклардан, тагын бездән соң 200 ел, 300 ел кайберләре, иң соңгылары, мәсәлән, карачайларны алсак, әле аларның кайчан гына 150, 200 ел була микән әле ислам динен кабул итүләренә төрки халыкларны карасак. Ләкин безнең горурлыгыбыз дип әйтик, Аллаһ Тәгаләнең диненә, Исламга, Коръәнгә, Мөхәммәд саллаллаһу юлына керүебез белән горурлана алабыз. Һәм шуның кадәр галимнәр, әгәр дә шул ук Мәрҗани хәзрәтләренең әсәрләренә күз салсак, шул ук Таҗетдин Ялчыгулларга, шул ук вакытта Риза Фәхретдиннең Әсәр дигән әсәрләрен дә карасак, бихисап галимнәр, шаккатмалы олы-олы дәрәҗәдәге шәхесләр. Без бүгенге көндә бер ике исемне беләбез. Муса Бигиев, Риза Фәхретдин, Мәрҗани, Габдел, э, Габдулнасир Курсави, мәсәлән. Ләкин калганнары турында сүз ләм-мим юк. Алардан башка да галимнәр бихисап бихисап булган. Шул ук Риза Фәхретдиннең Әсәр дигән шушы китабына күз салсак та күпме галимнәр булган. Күпме рухани тәрбияне алып баручы остазлар, мәшәехлар, ишаннар күпме-күпме үзләренең өлешләрен керткәннәр бу милләткә, бу милләттәге яши торган җирлегебездәге дингә, шушы төрки халык булып иң беренче карусыз сәмигъна вә атагъна, ишеттек һәм буйсындык дигән аяте кәримәгә таянып бабаларыбызның арасыннан чыккан галимнәрнең исемнәре санап бетергесез. Әле күпмесе билгесез. Иншалла, Аллаһ Субхана Тәгалә әкрен-әкрен генә ачыр. Ачуда гына хикмәт түгел, тарих белән яшәп булмый. Ләкин бүген дә дәвам итәргә кирәк бабаларыбызга лаеклы буларак, Мөхәммәд саллаллаһу алейһи өммәте, аның әһле сөннәт вәл җәмәгать дигән төшенчәгә туры китереп, шунарга лаеклы булып яшәвебез сорала, әлбәттә. Ләкин бүгенге көндәге сүзебез ул бабаларыбызның, борынгы болгар бабаларыбызның Шушы Җәгъфар ибн Габдулла Алмыш хан вакытында төрки дәүләт буларак, дәүләт буларак оешкан һәм шул ук вакытта дәүләт буларак башка төрки халыклардан 200 ел, 300 ел алданрак яки 100 ел, мәсәлән, сәлҗекләрне алсак, 100 ел алданрак Шушыны дәүләт буларак кабул иткәнлегенә, әлхәмдүлилләһ, 1100 ел вакыт үткән. Шуның белән бер горурлыгыбыз бар. Бабаларыбыз кабул иткән, шушы юлны сайлаган, шуның белән яшәгәннәр, мәдәниятларын, тормышларын югары дәрәҗәгә чыгарганнар, үзләрен танытканнар. Дөньяның кайсы гына почмагында, кайсы гына архивтан карасак та, Болгари дигән тәхәллүсле, ягъни шушы үзләренең исемнәренә кушып Болгари дип кушылган атамалы галимнәрнең әсәрләренә тап булабыз. Аллага шөкер, шушыны искә алып, тергезеп, безнең көнгә китереп җиткереп ачкан кардәшләребезгә, шушы Болгар шәһәрләрендә җыелып, Имамнар, галимнәр, зыялылар, хөкүмәтебезнең җитәкчеләре шушыны бергәләшеп искә алып дәвам итүләренә Аллаһы Тәгаләнең мең-мең рәхмәтләре яусын. Быел, әлбәттә, 1100 ел милади хисап буенча, 1100 ел буенча безнең халыкта Аллаһы Тәгаләнең нуры яши. Шушы җирлектә Болгар дигән шәһәрдә шушында Ничә еллардан бирле инде, бәлки, оныттырырга тырышсалар да, яңадан искә төшереп, яңадан шушыны безгә Аллаһ Субхана Тәгалә кайтарды. Аллаһ Тәгаләнең рәхмәтле яусын шушыны оештырган кешеләргә. Иң башлап шушыны оештыра башлаган дини кардәшләребезгә. Шуннан соң инде хөкүмәт җитәкчеләребезгә. Әнә ни зурлык дәрәҗәдәге үзгәреш, хәрабә дәрәҗәсенә төшкән Болгар җирлегендәге шәһәрне аякка бастырып, шушынарга өлеш керткән кешеләргә Аллаһ Субхана Тәгаләгә һәр вакытта дога кылып ялварабыз. Я Раббым, аларга ике дөнья рәхмәтен, ике дөнья нигъмәт хәсәнәтен бир. Аерым-аерым исемнәр белән әйтеп торуның бәлки кирәге дә юктыр. Аллаһ Субхана Тәгалә үзе белүче, тарих белүче, ләкин бездән дога һәрберсенә иң кечкенә булган бер өлеш кенә керткән, шунда бәлки килеп, шунда бер дога кылган кешедән башлап, шуны җитәкләп алып барган дини булсын яки дөньяви булсын, хөкүмәт җитәкчесе булсын, дини җитәкче булсын, һәрберсенә, һәрберсенә Аллаһ Субхана Тәгалә бихисап рәхмәтләрен ирештерсен, ике дөнья рәхмәтен, ике дөнья нигъмәт хәсәнәтен насыйп әйләсен. Ә безгә нәрсә кала? Безгә бары тик бабаларыбыз белән горурланып, шушы тарихны саклап, шушы тарихны югалтмыйча, бабаларыбызга лаек дәрәҗәдә дин исламны, бабаларыбызга лаеклы дәрәҗәдәге дин исламны тотып, Пәйгамбәребез саллаллаһу хакыйкый булган юлыннан, Аллаһ Тәгаләнең безгә күрсәткән сиратул мөстәкыйменнән ахыр сулышыбызга кадәр барып, юхиббухум ва юхиббунаху. Мин аларны яратам, минем мәхәббәтем аларга төште дигән Аллаһ Тәгаләнең аяты кәримәсе. Алар да мине яраталар. Радияллаһу анһум ва раду ган. Аллаһ Тәгалә, мин үзем алардан риза булдым. Аларга да күңелләренә үземә карата ризалык салдым дигән аяты кәримәгә туры китереп яшәп, бу дөньядан иман белән үтеп китеп, киләчәктә Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләмнең либаул хамд санҗагы байрагы астында тупланып, нәбиләр, сиддиклар, шаһитлар вә салихлар, изгеләр белән бергәләшеп, турыдан-туры җәннәтел әгъләгә кереп, Аллаһ Тәгаләнең йөзен күрергә насыйп әйләсен һәр барчабызга да. Раббана атина фид дөнья хәсәнәтә ва фил ахирәти хәсәнәтә ва кина азабаннар.